Lekin bihigi salgı ikki sıljıttar. Bütün bihigi manna ıngırıq bitete bahalısta kiyerin. Ol kurduk je bıyıl menge hangalas maya selene tigir kultura onma sport estafetata nomno altoon ühüstegülün ıydırlar. Debu tuğunan biyeğe bilinlere geldiler. Моя селенетин бахлыга Дмитрий Иванович Тихонов, онна Данил Осипов, Дмитрий Ходулов атна моя тагы народный театр режиссера Итияр Сарданна. Итияр Сарданна. Нже бу эстафета тугынан биге карачылар битиге хыддатыңар. Бахлы көскөн Степанна батнан культураны спорт эстафета мәхәлләс лугар бәттерәһен нәкъти хылына ыйтыллар. Ол һигер биге мая бутыгар алты бүлегенән ыйтыллар. Быелгы жылгы хыддатерәһен нәкъти ыйтылына то курдук. Биги үз тынча 506 үлэйтэ гөп буллак бутна арасы гөлли хиҗар. Бу степете бит тынча 110 агыс киге тынылла. Ол бетер 31 сылай 4 бирген киге тынылла. Җиң чакчы нурот камсагына ден киге этер маны. Уаннаттан биге үрәп биткән бу камсагымы сылнай кеңен җон кытыта улатын яр. Ордук эдер ычат өттүттү. Эти бире. Экенен бу эстафета бүтүн быйылгы жылга Илдар Хаммыт Сомолугу сылын биллер битнен бу Борогон Чурапчы Амма Хеленетин баалыктар уяннар Жомутун Сергей битин өсө төгүл Сомолугу кайын дегендер бу себепте кыттыган бес себепте бит саңат ахымга тагыста. Онун Жон Херге Сеңарита бу мәхәлләскәре бу бакка бүтән республикадан интегрген онна кытсылга онны. Ата бу эстафета хәдәк бу хылакты гәһәр бу. Сәйнә самогылы бу сылгыр һүрдән име шөй булай. Җоны тимер, муня. Онны онын бихатон сылнае камыты дигән халбы пахлак. Онын бу эстафетаны хыллата кетәбит. Онна сыллагы күз күдә калып бу эстафета. Бүтәгез как булды дигән. Онны бүтәгез. Ата дә быел дә куска куракка бүген бугыла дә. Бу театр сылынан дә бу народный театр, мая тагы народный театр ике улакан спектакль белән дә. Бу туына бик күрәчле бит дә. Сәбәп тон бу быел Россиягә театр хыллы белдерле битнән бигетен ме бу маяга каямыт бәбит ике сыл бүтән театрга аналлах ту хаят бут эстебет бут неме сыгыр дубут онун колубура 2 жыл бутын булан эстебет эт эстебет спектакль келер дибит онун колубура аттан булырыңы этне лан көрдө хана колубура бу белоктор булан эми бу спектакльге бәйлерин докторун көхтөрүн көрдөдүлөр онун бу 2 жылдыр эсчө тупсан аңа тухка тахымга тагастылар деп бар деп онун бу театр хала билдирилди бүтүн бүгүн булан беги бастабыт командалар бүтүн бу бүгүн коракка келерин алар бут. Анан бүгүн буларна эстафета менен бу эстафета баштабыт эки командалар. Аны бихи көрөп деп да. Көрөп деп же бүгүн буларна экскурсиялык саятынан народтор дордогулардын жетигер ке эте жастан баргытын аны туу көрөчүлөрү күйтөбүт. Анан келен төбү бүгүнкү күннакка мая Бастау командаларын, үндүк тамна командаларын кәлен көрергә төрәңгәр бит. Аның спектакльләре. Степан Ефремов ине би, дә буларны Владимир Петрович Ларионов атынан бастыгы номерда оскола туга командада 2 пуллагына Филипп Галиш Холопка атынан 2 номерда оскола Иван Гоголев Кындыл Нарыхух кемендә көрәләр. Ата бу спектакльгә чыгып, бер студиядан өнер буллактыр. Бу бу монда буларны алан көрдөхна бу атана геттен бары мустаннар калыра бүгенге тоха тарахынга барта үсе учталлар. Ала сен терехне бул. Аха, учталлар супердар, пирог күлһәттәдә. Нурот хамса. Тохтаны мәле улган үрә хочтан бәйләрен багаларына келәннәр бу ванны, кыттанлар дуһаларын урандар дип бу ванны. Атан эти спектакльләр чан режиссер бүгеннән турарга кемле хагын ду бәйләр турардылар. Бәйләр калыра материалларын талалар, һәм аны мин кендерге просто бүлек корректировка оңоро бун. Ян кәдден бере аны бәйләр төсе, хаянны бәйләрен багаларына бул декорацияларын оңорон краскалан кертү. Докторын Не майлар ала маҗи. Хаяннар уганнар. Да итне эстафета дигән була да ки хәдәр аннык физкультураны ханып дип атта биле. Күрәм барангын эстафетаны кими хәрәтер дәһне инген. Аны бу эстафета эстафетага тоус интерехне бидә. Аны оло оло. Нехлекте нехлекке бер белдән. Аны нехле 31 нехлекте бит бихе. Онтон 30 тугар нехлекте нехлекке бер булыр 4 бөлегенә. Онтон атыныгар кол бурата биге маялар улы хамыт булып бүтнән биге 6 бөлегенә интеп эпитим курдук. Бәбетин бәбет испитер булыр. Ona ulaştığı baratın kamsatar diyen bu mi olak hüdük yüz bulaydı. Kendiler ise isterikten olak uyarı uyarı. Bugün tehlak kendiler dolguyan duranlar bulakan hınağa kıttıklar idi. Ata bu spor kaç körüne kıttalar? Altı körüne mi kıttalar? Spor mi altı körüne kıttalar? Voleybolta hağla tuğa kanatar dıgıdı etiye.
Бу театрдардан бу театрдыны көрөбүз. А, бу спектакльдерден. Бу хлорой балыга кенен барда, бу десаттар, бу медисат дугунан. Бу логот өнөр бу хүнгө бу булар нары хоктор, бу бүгүн көстөлдөр. Бу нары хоктор эми. Бу нары хоктор. Жүндүр сүбөгө арас кайсыктан келендер жүлүлдөр, бия колобура бу спектакль бу жылга жылга бияга саха театрын артисттер келендер жүлдөн барында. Өйдө мухан тахана артисттер баллар одна үйрөктөн ата буга биткендер, этен билетен туралар. Ата кыйлактын туган билетиги. Бүгүн нотто кыра качынын биремелек бит. Кубактар дақпыт, онан хылнайы бейгеде ол бір емейін жомбыт наға шөйдік самоғалығандар жа үлі қамнас бәу ола бұл. Мәне ұлты күрәшілі біте өсеті көл ханатайқы бүйін өксі күлі өлі атынан тоғырды хулар дейлерігер. Кейі әті жастын бұл кеспектакіл нары хоқ, онына ені бей. Онан тұп бұрғытын бұр күрәшілері, онына жолан ейтіне Kalian kerjok terajin, begal Allah put, untuk tu bido Allah terbuat ini kalian ner kerjok terajin betul. Anak, bahasar deh berimia bolangat kalian kalau jista bukit kerja hamak tanah, untuk najib bukan sah, anak kiri, Allah hergi hengare hitibet bukur dogatun kujista, aha, ulangnya dengan Arab.